бүгін мезгілге Юмғақ Яхайбын һәм Йетті үсінсі ижат мезгілінде оңышлы хезмәт еткен актерларыбызды, хезмәткәрләрді бүләклейді. Сәхнәгә Башкортстан Мәдәният Министрлыгының профессионал сәнгать, мәгариф һәм иҗади проектлар бүлеге җитәкчесе Зиннур Фәрит улы Сөләймановны сакырабыз. Рәхимдәге сәхнәдә турында. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле кичтәр. Вакытыгыз оҙаҡ итеп бүлдереп тормайым, ысынлап та ошо сәхнәлә, ошо залда әле бүгін ниндәйҙер шундай күтәренке кәйеф, шундай энергия килә. Шул энергия һүрелмәһен әйтмәксем генә, киләсе сезонда ла бик матур итеп, шулай итеп залда тултырып килегеҙ безнең театрыбыҙда, Академия драма театрында залдар буш тормаһын. Коллективты Мәдәниәт министры Ивнивна исеменән, ғүмән бүтән коллегалар исеменән ошо сезонды уңышлы тамамлау менән ҡотлайым. Яңы сезонда яңы спектакльләр, яңы үрҙәр көтөп ҡалабыҙ. Рәхмәт. Башкортостан Республикаһының мәдәниәт өлкәһендә күп йылдар намыҫлы эшләгәне өсөн Башкортостан Республикаһы Мәдәниәт министрлыгының мактау грамотаһы менән бүләкләнәләр. Башкортостанның халык артистка Гөлнара Ирнес-ҡыҙы Әмирова. Оркестр артисты Яковлева Марина Валерьевна. İşler һәм гастрольдер оештыру бүлеге начальнигы Жамалова Лилия Сәбит-ҡыҙы. Труппа етәксене Ғәлимова Физалия Фәнил-ҡыҙы. Маркетинг һәм реклама бүлеге рәссам ботаҡлы Ғәзизова Рита Барый-ҡыҙы. Бухгалтерия бүлеге экономисты Байков Вадим Ләзимұлы. Почетный грамотный Министерства культуры Республики Башкортостан награждается закройщица посудочного цеха Ахметова Елена Яштуваевна. Театр директоры Башкортостан Республиканың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Иршат Ижбулатулы Фәйзуллин саҡырабыҙ. Хәйерле кис, хөрмәтле тамашасылар. Күреп тораһығыҙ, бөгөн беҙ үҙебеҙҙең гөлдә өсөнсө ижад миҙгелен ябабыҙ. Ваҡыттың ҡыҫҡа икәнлегенән иҫәпкә алып, оҙаҡ һөйләп тормайым. Бөгөнгө көндә беҙ файла, ошо сәхнәлә дөрөҫөрәк үҙебеҙҙең техник цехтарны ҡотланыҡ һәм инде иң иңдәрен генә бөгөн кискелеккә ҡалдырҙык. Әйтәләр бит, бәхетленең ҡунағы бер көндә, байрамы бер көндә дигәндәй, бөгөн беҙҙең театрыбыҙҙа 3 тыуған көн бар. Һәм сәхнәлә үҙенең юбилейын билдәләүсе Башҡортостандың халыҡ артистка Светлана Фаритовна шулай уҡ бөгөн үҙенең матур юбилейын билдәләй. Ҡотлап үтәбеҙ.
Өсінсі ижат мезгілі намыс һәм фидакарлык номинацияһы Рәсәйдің, Башқұртстанның һәм Татарстанның халық артисі, Салават Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты, Салават Юлаев ордены кавалеры, Өфе қалаһының почетный гражданы Фидан Сафа улы Гафаров бүләкләнә. Фидан Сафич. Билдәләнә. Шулай ук, ошондай ук награда менән шундай ук наградаларга ия булган безнең Нурия Исак кызы Ирсаева бүләкләнә. Бүгенге көндә ул юк, шулай булганга карамастан котлап үтәйек. Тагыла бер номинация, 103-нче иҗат мизгеле иң музыкаль коллектив номинацияһы. Композитор Башкортстанның аталган сәнгать эшмәкәре Урал Мирас улы Иделбаев. Икенчелегендәге театр оркестры артистлары Люция Нугманова, Виолончель, Диана Кириллова, Илдар Закиров, домбыра, Эльмира Сахина, домбыра, Айгөл Мусалимова, скрипка, Расим Ломанов, хурма инструменттар, Самилла Байгин, урай, Фируза Галиуллина, скрипка, Марина Яковлева, флейта, Рамис Хадимов, баян, Индира Сафурина, фортепиано, бүләкләнәләр, котлайбызлар. Kadir Muhtar alkışlarıyla heykellemedi. Театрыбыздың мақтау грамотаһы Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театрының 103-нче иҗат мизгеле дәвамында уңышлы хезмәте өчен режиссер ярдәмчесе Әлфирә Рәсүл кызы Куланбаева бүләкләнә. Шундай ук мактау грамотаһы белән маркетинг һәм реклама бүлегенең видеооператоры, кинорежиссер Руслан Самирхан улы Юлтаев бүләкләнә. Шулай ук маркетинг һәм реклама бүлегенең видеоинженеры Илгиз Мансур улы Галимов бүләкләнә. Шундай ук мактау грамотаһы белән актер, режиссер ярдәмчесе Айдар Закир улы Шамсетдинов бүләкләнә. Әхәләрендә бұл театрдың правком етәксі Башқұртстанның халық артисі Алмаз Хәдис улы Әмировқа берілі. Біздің театрда профсоюз ұйышмағы һәм республиканский организация профсоюзов работников культуры деп әйтегенде. Біздің театрда бик күп елдар бойы хезмәт иткән һәм шул ук вакытта bir тапкырда профсоюздан төшеп калмай һәм актив профсоюзларды гел поддержать итеп торган, ярдәм иткән үз менән һәм төрле үзләренең эшләре менән безнең ике кеше бар, шуларны профсоюзлар исеменнән әлбәттә конверт белән бүләкләп киткән килә. Безнең менән көне-төне бергә бында булган, безгә акса менән нык ярдәм иткән, безнең өчен янып
күйіп яшәгән безнең директор урынбасары баш бухгалтер Зөлфия Хажмухаметовнага ошонда сакырып уга бүләк биргәйне. Зөлфия Мухаметовна! Кем ул гына безгә бирмәһеннәр конверт, безгә уга конверт бирәләр. Я напомню, һәм тагыла безнең хезмәткәр бик күп елдар буе безнең Башкорт академия драма театрында гына түгел, үзенең иҗадын опера театрында да башлаган. Бик күп елдар буе безнең белән бергә эшләгән һәм ошол вакытта гел профсоюзда торган безнең директор урынбасары Сафин Радик Аглямовичны сәхнәгә чакырабыз. Юлдаш сөйлә, юлдаш тыңлай, юлдаш сәләмә һәм юлдаш бәнде котлай. Сәхнәгә Юлдаш радионың баш мөхәррире Миләүшә Касим кызы Ягафарованы чакырабыз. Рәхим итегез сәхнәбез түренә. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, кадерле дуслар. Яраткан театрыбыз бүген үзенең 23 мизгелен йомгаклай. Юлдаш радиоһына нибары 20 генә яшь. Ошо яшь арауына карамайынса безнең дуслык ептәре бик нык һәм ныгый бара елдан-ел. Һәм бына ошо Олпа театрыбыз менән ошо матур хезмәттәшлек өчен без бүген рәхмәт әйтергә килдек. Бүген безнең коллективтың күп агзалары бында залда утыра. Телеүдәк менән Башкорт дәүләт академия драма театры арасында хукмакка кышын кар ятмай, яйын соң ятмай һәм был телеүдәк менән театр арасындагы кыска гына ара булганга түгел, был театрга килеп без күңелебезгә зауык алабыз, эстетик зауык алабыз, асыштар күрәбез, уларны яңадан-яңа асабыз, яңадан-яңа алымдарын күрәбез һәм әһәңле туган телебезде ишетеп, илһамланып, артаган эшләргә үзебезгә кайтабыз. Безнең узган буаттагы 50-60 елларда туплана башлаган фондыбызда, радио фондында 80% әдәби әсәрләр бына ошо театрның актерлары тарафынан тавышландырылган. Һәм әлеге көндә лә радио тулкындарында ошо сәхнәләр дөнья күргән спектакльләр тамашасы хукугына чыгарыла. Чөнки уны халык үзе теләй. Ошо радио спектакльләрен яңгыраганын халык карый. Шуга ла халыксан радионан, халыксан театрга рәхмәт һүзләре әйтергә рөхсәт итегез. Әлбәттә, рәхмәт һүзебез Иршат Ишбулатуллына, чөнки безнең һәр башлангычыбызды күтәреп алган театрның итәкчесе. Ул халкы өчен, тел өчен, рух өчен, илһам өчен яңгыраган кешеләрне береһе, без уны тәрән ихтирам итәбез һәм 103 мизгел ябылу белән ихлас күңелдән котлайбыз, иҗади үрнәк. Байытуда зур өлеш индергән һуңгы елларда кешеләрне тинем Хөрмәтулла Газали улы быел бездә Урал батыр эпосын тавышландырды һәм ул утырабыз дигән һүзләрне яздырды быел. Ул көндә ишеткән Хөрмәтулла Газали. Илсия Ибраһим кызы әйтәбез, чөнки юлдашлык тавышларының бере һәлбе төрле авыллардан, талпандардан искәртүсе, данлыклы артистыбызның бере Илсия апайны яратабыз, ихтирам итәбез.
Инде күп елдар радионың тауышы, күп мәрхәбәр, күп шигъри шәлкемдәр оның тарафынан тавышландырылган. Рәхмәт сезгә, Илдар ага. Бүген тәкмәс вакытта күрһәткән дерһил итеп сәхнәне йөрегән Минзәлә Гайнетдин кызы шулай ук бик күп әсәрләрне тавышландырган актрисаларның бере. Рәхмәт сезгә, Минзәлә. Шулай ук шигъри шәлкемдәр һәм әдәби әсәрләрне бик күп тавышландырган актриса Алһу Исмәгыйль кызы. Зур рәхмәт. Яшьләр арасында ла радиога тура килеп торган тавышлы һәләтле актерларыбыз бар. Шуларның бере Мурат Урал улы. Тегесе. Һәм әлбиттә инде күп елда радионың тавышы кызыны беләһегез, Хайсар Руслан Сәгит улы. Шулай яшь тавышларның бере, һәләтле егетләрнең бере Фиргат Рәмил улы. Зур рәхмәт сезгә. Һәм әлбиттә һездең менән безне бәйләп торучы, ошо театр менән бөтә матбугат сараларын бәйләп торучы хезмәткәр, яуаплы хезмәткәрләрнең бере Ирина Илья улы. Илья кызы. Bizden yaratkan, ulpat, mərtəbəli teatrımın aktörləri, ipəkçiləri, bütün xidmətkərləri. Allah'ın da, Mulla'nın da kütməyib, birgə bulayıb, birdən bulayıb, bir-birimizə tərək bulayıb. İcadi üzlərinizə rəhmət bağlısın. Özünüzə rəhmət edilirlərə, teləklərə gəlsin. Yaşa qasımda bu rəhmət. Xırbat tamaşasılar barağında eşitkənləgirlər. Hürmetli tamaşaçılar, Мәҗит Гафури исемендәге тип Юлдаш каналы һөйләй башлаһа, шул тавыш Миләүшә Касымовна булыр. Шуның өчен рәхмәт хатым белән Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театрының Юлдаш радионың рәсми тавышы Миләүшә Касымов кызы Ягафарова бүләкләнә. Рәхмәт белдерәм сезгә. Bir Мәскәүдән дә килгән дусларыбыз Диләфрүз ханым һеҙгә. Мен бер генә сүз әйтер идем, бик матур театр. Сез бәхетле кеше. Сез Уфада яшәйсез. Бик бәхетлесез. Безгә дә эләгә кайсы вакытта Мәскәүдә ике генә көн килде. Ой, мине бик кызганам. Ике көн килде. Рәхмәт сезгә, Иршат. Шул кадәр сезне халык сагына һәм сәлам әйтеп калдылар. Безне Уфа театрын һаман көтәләр. Әле инде хәзер бер труппа. Аның кадәр халык анда поездга сыймый. Шуның кадәр артистларыбыз бар. Инде хәзер җәяү килергә була. Эшегез бетте, монда ябыла. Инде сезне көтеп калабыз. Безнең халык бер дә китми Мәскәүдән. Театрны яраталар, мөмкин кадәр рәхмәт әйтәләр. Сезгә сәлам Мәскәүдән. Алла буйга бер дә мәсьәлә тагын барыбыз күрешербез.
Хәзерге традиция буенча ел һайын мизгелдән һуңгы тамашаганнан һуң без актерларны номинацияларда бүләкләйбез. Быел да театрның художество советы карары менән 7-нче иҗат мизгеле дәвамында югары уңыш күрсәткән актерлар, иҗатчылар номинацияларда бүләкләнә. Номинацияларда театрның худсовет әгъзалары тапшыра. Хәзер сәхнәгә Башкортстанның халык артисты Ирик Эльмир улы Булатовты чакырабыз. Иң уңышлы проекттардың бірі өткен сезондан рольдар ансамблі номинациясы. 7 буын хаплаушылар һәм 7 буын яшьтәр. Режиссеры Рима Харисова. Спектакль ергатин. Унда катнаштылар Юлия Аскарова, Азат Валитов, Лилия Галина, Илюза Итикеева, Гүлнара Кадакбаева, Римма Кахарманова, Юнир Колонбаев, Артур Кумакбаев, Мурат Рафиков, Милена Сираева, Айнур Сиддыков, Лилия Сагитова, Руслан Хайсаров, Гүлназ Хайсарова, Зилия Халилова, Урал Аминов бүләкләнә. Әйдәгез, сәхнәгә күренә сыгыр. Хәйрәт актерларны тәкъдим Kimdir kurmagan bulgar film gibi. Bu kim var gibi. Ягода алкыштарының ягода кадрлары тамашалар бана олган артистлары бар, актерлары бар. Вербальный спектакльдә катнашкан актерлар бар. Номинацияларда тапшыру өчен сәхнәгә режиссер Шайзадабаев исемендәге Республика яшьтәр премия лауреаты Илсур Юлай улы Кадакбаев чакырабыз. Спектакль сәхнәдә тууган өчен тәүсиратта теләк кирәк, моннан инде пьеса кирәк. Менә шу пьеса язу ул бик катмарлы, авыр эш һәм ләкин бу һөнәргә өйрәнһәң, синең исемең Шекспир, Чехов, Мостай Кәрим, Баязит Бикбай һәм буаттарда каласа. Һәм бунан безнең театр хезмәткәре Ангиза Ишболдина үзе яшь драматург буларак Екатеринбург каласында Николай Калида исемендәге Калидалар үзе укып, ошо һөнәр менән үсмерләргә ошо һөнәр менән ошо һөнәрде бирә инде. Һәм сынлап та бик матур спектакль килеп сыкты. Улар үзләренең инде эске торуштарын халык бына ошо спектакльдә барлыкка килтерделәр. Бу спектакль бездә внутри меня цунами дип атала һәм хәзер без уларды бүләкләп китәбез. Номинация «Баш Драм Квадрат». Награждается руководитель проекта «Драм Квадратик», драматург, шеф-редактор Ангиза Ишбулдина. Награждается участник, автор пьесы «Подари жизнь» Таисия Иванова. İcad yılları başlaylar. Aferin. Шулай ук автор пьесы «Фидот» Айгуль Ибрагимова. Автор пьесы «Без дождя и радуги не будет» Влада Тулупова. Алдара уларга яңы ижади үрдәк теләбез. Афарин. Рахмат, көпөлдөргө Алтын куллы оста безнең театрда эшләүче хезмәткәрләргә бирелә торган номинация. Һәм бүген ошо номинациялар бүләкләү өчен художество куелыш бүлеге җитәкчесе Башкортстанның аткарган мәдәният хезмәткәре Салават Юлаев ордены кавалеры Радик Әгъләм улы Сафинды чакырабыз.
правда, заслуженный человек, который многие годы уже в театре работает, преподносит людям радость театру, создает прекрасные работы его, связанные со сварочными делами, декорацией. Рахмат Тоқалбаев Елахударлығы үшін. Келесі номинацияларға құтлар үшін сәхнеге театрыбының баш рәссамы, Башқұртстандың атқаданған сәнғат ішмәкәрі Салауат Юлаев есіміндегі дәулет премия лауреаты Альберт Валерьевич Нестеровты сақырады. Альберт Валерьевич, солуға. Бывает маленьких ролей номинация. Первый это Танк Хусаинов. Танк Хусаинов. Номинация «Не бывает маленьких ролей». Второй Ленар Баитов. Ленар Баитов. Номинация Спасибо. Артамағы номинацияларды. Башқұртстанның халық артисі Шайзада Бабиш есіміндегі республика яшьтер премия лауреаты Алмаз Хадисұлы Әмиров тапшырады. Алмаз Хадисович. Ең яқшы дуэт номинацияға һәм тағала бір номинация. Бұлар қадақ не үшін, çünkü біздің сәхненен олар башқұрт сағына түгіл бүтіне сетил тілді сөйлешкен кішілер болды. Бірі бүтіне сөйлешкен, бір хүлді айтмемелді. Это же супер интересно. Ең яқшы дуэт номинацияға Яш жүректер Фәтхи Бурнаш режиссер Фарид Гарипов спектаклінде Катерина һәм Исаак рөлдері үшін Башқұртстанның халық артисі Гүзел Маликова һәм Башқұртстанның атқарған артисі Илсур Баева. Бұлар екі сылаш қорқынан концерт ойнағылар. Бана хәмді бүтінләй қадық образ болды, ол енді айтам, бір хүтті әйтмәні, әйтхәлі тек англиса ғана сөйләшті. Ең яқшы эпизодик роль номинацияға Чехов уроки, Чехов режиссер Абош Ахманов спектаклінде Мист Файс ролі үшін актриса Лилия Сагитова. Номинацияға лайық болған актерға дипломды тапшыру үшін сәхнеге рәсәдік атқаданған Башқұртстандың халық артисті Эльвира Ахтам қызы Юнусованы шақырады. Театрыбызда ұзақ йылдар һәр вакыт қойылды. Шундай спектакльдер безнең тарихи шәхестәребезгә багышланган. Һәм бына шул спектакльләрнең арасында Кызыл Паша спектакле икенче тапкыр куела безнең сәхнәбездә. Һәм бына ошо яңа спектакльдә Кәрим Хакимовты сәхнәләштергән безнең яшь актерыбыз Азат Валитов. Бына ошо тарихи шәхес образын сәхнәләштергән өчен номинациягә лаек булды. Азат Афарин Корбаевыза, рахмат, Эльвира Ахтамова. Быйыл безнең өстәмә номинация булдырылды. Ул номинацияны һәм ошо номинацияга лайык булусы актерны игълан итү өчен театрның баш режиссеры, Башкортстанның атҡаҙанған сәнгать эшмәкәре, Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Айрат Әхтәмулла Абушахмановты саҡырҙы. Әле генә бына телеграмма килеп төштө. Правительственная, уважаемая Светлана Фаритовна, восклицательный знак. Сердечно поздравляю вас со знаменательным юбилеем, восклицательный знак.
Ваша сценическая биография как яркий пример многолетнего служения театральному искусству Республики Башкортостан. Она вызывает глубокое уважение. Желаю крепкого здоровья, благополучия, творческого долголетия и всего самого доброго. С уважением, глава Республики Башкортостан Ради Хабиров. Баш режиссердің махсус призы, спецприз. Ол енді оның мағанасы в чем смысл? То, что артисттар білә, что әрбір іш көрінә. То есть сипта қалмайлар. Біздің 2 ел ішінде өз спектакльда түп рөлді ойнаған бір артист бар, Ерлы. Әсмәлә түп рөлді ойнаған. Шунан яш йөрәктәрдә төп рольдә уйнады һәм бына яңа гына сыккан Ернәке премьерасында тоже төп рольдә уйнады. Исеме уның Алмаз Юсупов. Алмаз Юсупов. Баш режиссеры махсус призына лайык булды. Рәхмәт. Келесі номинацияларда дипломды тапшыру үшін сәхнәгә Рәсейдің һәм Башқұртстанның халық артисі Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Хөрмәтулла Газали улы Үтәшевты сакырабыз. Икенче пландагы иң яхшы хатын-кыз роле номинациясында ул быелгы спектакльдә уйнады. Ул хатын-кыз минең катымда уйнады. Кем дип уйлыйбыз? Башкортстанның халық артисты Минсәлә Хәйруллина икенче пландагы иң яхшы хатын-кыз роле Миннәкәй спектакльдә катнашып уйнады. Икенче пландагы иң яхшы ир-ат роль номинациясына кем лайык булды икәнен белер өчен сәхнә турына Башкортстанның халык артисты Сара Абделхай кызы Буранбаеваны сакырабыз. Сара Абделхаевна, күзгә. Шулай итеп, кадерле дуслар, 103-нче иҗат мизгелендә икенче пландагы иң яхшы ир-егет роле номинациясында Кызыл Паша спектаклендәге Эмир Хейсал роле өчен Башкортстанның атказанган артисты Руслан Хайсаров бүләкләнә. Рахмәт. Номинацияларның иң югары баскычларына еттек. Иң яхшы хатын-кыз роле һәм иң яхшы ир-егет роле номинацияларында дипломдарды тапшыру өчен театрның баш режиссеры, Башкортстанның атказанган сәнгать эшмәкәре Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Айрат Әхтәм улы Абушахмановны сакырабыз. Бuna иң тогры тамашасы калды. Һезгә зур рәхмәт һәм алгара үтүбәйдән илаһи сезонда һезне көтәбез, яратабыз. Һезнең өчен эшләйбез. Бuna 2 номинация калды. Сак кына түгел. Иң яхшы хатын-кыз роле номинациясында ул бер генә образ өчен түгел, русча әйтмешләй совокупность образов в спектакле Ернәкәй Ибрahimовтан режиссер Илсур Казакбаев һәм режиссер Рима Харисованың спектакль вербатиумда проектында Зилия Халилова. Иң яхшы ир-егет роле
Үйірді үшінші сезонда. Улда бір образ үшін түгел, улда за совокупность образов шулық вербатием спектаклінде Рау! Аминер! Шулай қадірлі достар, অনুষ্ঠাнға, премьерларға, юбилейларға бай болған тамашашылар мен театр арасында яғын айтқан 7-3 театр мезгілі тамам. Яғынан 7-4 ижат мезгілінде осырашыға язған сәхнәлі түрінде Мәжит Хакуни есіміндегі Башқұрт Дәулет Академия драма театры артисттары. Артист малай Аламгер. Аламгер Русланович. Рахмет, достар, келесі сыншқандарға текем қауымлығы. Закрытием. Закрытие. Закрытие, любимые!